Әссәламә галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм ике фикер, ә нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дөнья фикерен тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Рафаил Латыйпов. Хәерле көн, Рафаил әфәнде. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле милләттәшләребез, дин кардәшләребез, хәерле кич, хәерле көн, исәнмесез. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Әл-Мәрҗани мәчете имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкум әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Көннәребез хәерле булып, эшләгән изге гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле фикердәшләр, без тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек, нинди хәл-әхвәлләрдә яшәп ятасыз, Рафаил абый? Яз, яз тәэсир итә, кәефләр шәп. Чөнки кояш, Ходай бүләк иткән гомеребез, исәнлегебез бар, шуңа күрә инде шөкер итеп яшибез. Аллага шөкер. Хөрмәтле хәзрәтебез, сездә кәефләр ничек? Аллага шөкер, Аллаһның бер биргәненә шөкер, һәрбер изгелекләрне кылып, гамәл кылып, изге гамәлләрдә вакытларыбызны уздырып яшәргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп итсен, иншаллаһ. Амин, шулай булсын. Шушындый әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дигән ноктада фикер тапшыруының беренче өлешенә, танышу өлешенә аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә сезгә бер-берегезнең эшчәнлегенә бәягезне белдереп китәргә кирәк була. Рафаил абый, хөрмәтле хәзрәтебезнең дини эшчәнлеген күз алдында тотып, дингә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Шөкер дип әйтәсе килә, чөнки менә хәзерге вакытта динебез инде алга таба бара. Чөнки инде мәчетләр эшләп тора, мәчетләрдә белемле хәзрәтләребез һәм инде яшьләр дә тартыла башлады. Шуңа күрә инде шөкердән башка сүз юк. Аллага шөкер. Рәхмәт, Рафаил абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, Рафаил абый танылган җырчыбыз. Җыр һәм музыка сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Әлбәттә, Рафаил абый, Динә апа белән алар инде күптәннән безнең милләтебезнең асыл кешеләре. Алар һәрвакытта да безгә телебез аркылы, шушы матур җырлар аркылы безнең милләтебезне таныткан кешеләр. Аллаһ Тәгалә аларның эшчәнлегендә уңышлыклар насыйп итсә иде. Әлбәттә, җыр өлкәсенә, музыка өлкәсенә дип әйтик, караш ул инде уңай. Әгәр дә җырлар мәгънәле булса, мәгънәле, тирән фикерле, кешеләрнең йөрәкләренә үтеп кереп, кешеләрне уйландыра торган шушындый матур мәгънәле җырлар булганда ул хәерле. Кешеләрнең күңелләре шуның белән тынычланып, күп мөнәҗәтләребез бар, дини җырларыбыз бар, дингә якынайта торган җырларыбыз бар. Болар, әлбәттә, халыкны шушы дингә тарту өчен оештырылган. Аллаһ Тәгалә, иншалла, шушы эшләрендә уңышлыклар биреп, алдагы көннәрендә дә дәвамлы кылып, иҗади уңышларга ирешергә Аллаһ ярдәмчел кылсын, иншалла. Амин, амин. Рәхмәт, хәзрәт. Һәр сөйләгән, сөйләшкән кеше ул инде һәрвакыт үзенең үзенчә, менә өйдә булсынмы, урамда булсынмы, һаман көйләп йөри. Һаман аның күңелендә җыр. Шуңа күрә ул аның юлдашчысы. Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт, Рафаил абый, танышып уздык. Ә хәзер тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Бүгенге тапшыруга үзе тәҗрибәле булса да, һәрвакыт яшь булып кала белгән Рафаил абый Латыйпов килгән икән. Инде менә шундый яшь хәзрәт булса да, үзе тәҗрибәле булган Ансар хәзрәт Мифтахов утыра икән. Мин инде тапшыруга башка тема сайлый алмадым. Тапшыруыбызның бүгенге темасы тәҗрибә һәм яшьлек. Рафаил абый, мөмкин булса, сез тәҗрибә категориясен яклап бүген фикерләшсәгез иде, ә хәзрәт сез инде яшьлек категориясен яклап, бүгенге тапшыруда үз фикерләрегезне белдерсәгез иде дигән теләктә калам. Рафаил абый, өлкән кеше буларак сездән дә башлап җибәрик. Беренче сорау шундый булыр. Тәҗрибә нинди сынау киртәләр аша килә? Нинди юллар белән туплана ул, Рафаил абый? Янарга да, көергә дә кирәк. Шәхси үрнәк буенча, мин инде үзем яшь чагымны хәтерлим, яшь чак, җүләр чак. Анда инде уйлап та тормыйсың, синең тәҗрибәң дә юк, син ниндидер теге, белмим инде. Безнең заманда менә шулайрак, мин үзем спортчы буларак, һәрвакыт мин теге зомби кебек, һаман спорт кына минем. Спорт, спорт, спорт. Ә соңыннан бер 30 яшьләрдән соң гына миңа теге просветление диләрме әле? Дин буенча менә яктылык килде. Ни өчен мин яшим? Ни өчен мин туган? Ходай Тәгалә бармы? Кем ул? Нәрсә? Менә шундый сораулар миңа 30-дан соң гына килде. 30-га хәтле, мөгаен инде ул һәр яшь кешенең дә уена кермидер әле. Ләкин хәзер замана үзгәрде. Замана үзгәрде. Хәзер инде яшьләр дә мәктәптән алып, мәктәп чорыннан алып уже дини белемнәр алалар. Хәзерге заман үзгәрде. Безнең заманда әле башкачарак иде. Рәхмәт, Рафаэль абый, хөрмәтле хәзрәтебез. Яшьлек матур гына узсын өчен нишләргә кирәк ул? Ничек хаталанмыйча яшьлекне уздырып җибәрергә? Хаталар бик күп бит яшьлектә. Әлбәттә, яшьлекне матур гына уздырып җибәрү өчен, бәлки кешегә башка олырак кешеләрдән һәм инде тәҗрибәлерәк кешеләрдән үрнәк алырга кирәктер. Чөнки бүгенгесе көндә яшьләр мин үзем беләм, мин моны үзем оештырам, мин моны беләм, мин моны аңладым, мин моны анда каядыр укыганым бар дип, үзләре шушы беләме, белмиме, шул эшне тотынып, эшләргә тотынырга яраталар һәм инде күп яшьләр ялгышалар шушындый вакытны, кайберәүләр әйтәләр, мин үземнең абынганым белән, хаталарым белән үзем өйрәнәм дигән фикер бар кайбер яшьләребездә, үзләре башка кешенең фикеренә колак салмый, ул аны башка кеше шушы остаз кешеме ул, яисә тәҗрибәле кешеме аңа аңлата икән, син алай эшләмә, алай эшләсәң шулай була, болай килеп чыга дип аңлатсалар да, кайберәүләр әйтә, мин моны эшлим, мин моны үзем абынам да, шушы абынганым белән үз-үземә бер тәҗрибә туплыйм, шуның белән тәҗрибә туплыйм дип әйтеп яшәүчеләр бар. Һәм инде яшьләргә әлбәттә абынмас өчен күбрәк башка остазынамы, яисә инде тәҗрибәлерәк, үзеннән өстәнрәк булган, үзеннән тәҗрибәлерәк, яисә әти-әнисеннәнме сорап, киңәшләшеп яшәү кирәктер. Һәм инде бүгенгесе көндә менә Рафаэль абый да әйтеп узды, дини якка тартылучы яшьләребез күп дип. Сөбханалла, менә мәчетләргә дә килүчеләр арасында безнең 70-80% яшьләр. Әлхәмдүлилләһ, бүген инде Казан шәһәре өчен булсын һәм инде район, авылларда да ул шулайрак, әлбәттә, яшьләр күбрәк тартыла. Бу инде әлбәттә динебезнең яшәрүе, ягъни дингә тартылучыларның яшәрүе, бу әлхәмдүлилләһ куанычлы, шатлыклы, укырга теләүчеләр дә, өйрәнергә теләүчеләр дә бар. Бүгенгесе көндә әлхәмдүлилләһ мәдрәсәләр дә эшләп килә, мәчет алдында курслар да эшләп килә. Бу барсы да халык өчен. Аллаһ Тәгалә шушы эшләрне дәвамлы кылып, иншалла яшьләребезгә Аллаһ ярдәм биреп, киләчәктә дә шулай артуларын, сафлары киңәюләрен Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Рәхмәт, хәзрәт, амин шулай. Бәлкем һәр кешегә дә менә абынулар аша теге дөреслеккә бару кирәктер. Чөнки кайсы вакытта сөйләп торсаң да аның колагына керми. Ә инде үзе абынганнан соң, үзе ялгышлары аша чын дөреслеккә килү мөгаен һәр кешегә дә инде дөресрәктер. Татлы һәм ачы тәҗрибәләр буламы, Рафаэль абый, кайсысы файдалырак аның? Тәҗрибә инде ул еллар узгач тупланадыр инде. Менә яшьләр белән чагыштырганда аларның бит инде теге багажы зуррак. Аның инде грузы бар, я яшьләрнең әле анда бернинди тәҗрибә юк. Татлы һәм ачы дип кеше инде татлы һәм ачы тәҗрибәләр аша тагын тәҗрибә туплыйдыр, мөгаен. Ул инде һәр кешегә дә кагыла. Рафаэль абый, сезнең тормышта татлысы күбрәк булдымы, ачысымы тәҗрибәнең? Безнең тормышта күбрәге татлысы булгандыр инде. Әлбәттә, ачы теге ничәгәдергә сынаулар, сынаулар да, киртәләр дә булды. Ләкин без инде теге гаилә белән кулны кулга тотып, ул теге каршылыкларны җиңәргә тырыштык һәм җиңдек, Аллаһка шөкер. Рәхмәт, Рафаэль. Рафаэль абый, аннан соң сәхнәне дә әйтәләр, барсы да матур гына иттереп күренә. Сәхнә бик авыр эш дип. Сәхнә ягыннан ничек ул? Ачы һәм татлысы ничегрәк булды? Сәхнә сүз дә юк. Сәхнә инде ул теге матур киенгән, матур җырлый, бизәнгән. Анда бернинди проблема да юк. Ә аның кухнясы, аның кухнясы мөгаен тамашачыга кирәкмидер дә, чөнки бик авыр. Кухня, һәр кухня бик авыр инде ул. Шуңа күрә артистлар тормышы да теге җиңел дип әйтмәс идем мин. Һәр әйбернең, һәр профессиянең, һәр һөнәрнең плюсы һәм минуслары бар. Рәхмәт, Рафаэль абый. Хөрмәтле хәзрәт, яшьлек хатасы дигән нәрсә чынлап та буламы ул, әллә аны урап узу юллары да бармы? Яшьлек хатасы дигәндә, бу инде һәрбер кеше үзенә күрә бер хаталана торгандыр. Ул инде кем өчендер ул хатаны, хаталанса да ул аны үзе хата дип танымый. Бу минем инде шулай булырга тиештер. Яшьлеккә сылтарга ярамый. Әйе, анысы да бар әлбәттә, яшьлеккә сылтарга да ярамый. Һәм инде кайбер кеше ул хаталанса да ул аны аңламый, ул аны хата дип танымый, чөнки инде бу шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш булган инде, минем белән булырга тиешле эш инде бу, тиешле гамәл дип әйтә дә, шуның белән оныта. Ләкин инде яшьлекне һәрвакытта да да шул хаталарны яшьлеккә генә калдырырга да ярамый, чөнки инде һәркем ул хәтта теге тәҗрибәле кеше дә хаталанырга мөмкин. Һәркем ялгышучан, чөнки инде Аллаһ Раббыбыз да әйтте бит, һәркем ялгышучан, һәркем онытучан диде. Шуңа күрә бу хаталар безгә инде күңелебезгә бер салынган икән, ләкин инде аларны без эшләмәскә тиеш, ләкин инде без аны тырышырга тиеш, аларны урап узарга, ләкин инде хаталанганбыз икән, ниндидер бер гөнаһлар, ниндидер бер хаталы эшләр башкарганбыз икән, ул вакытта без инде Аллаһ Тәгаләдән гафу да сорарга тиешлебез. Һәм инде бу эшкә бүтән басмаячакмын, бу эшне мин бүтән шушындый гөнаһларымны кылмаячакмын дип тә уйларга кирәк, фикерләнергә кирәк. Хәтта әйтәләр бит, менә берәр төрле көнеңне үткәргәннән соң, һәр көнеңнең кичендә уйла, фикерлән, көне буе мин нинди изгелек эшләдем һәм нинди гөнаһлар кылдым дип. Кич белән ятканнан соң кеше уйланырга тиешле, фикерләнергә тиешле. Бүген мин көне буе берәр төрле изгелек эшләдемме? Берәр төрле яхшылык эшләдемме? Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер гамәл кылдыммы? Ә инде әллә инде гөнаһларымны күбрәк кылдыммы дип кич белән уйланырга тиеш. Ә инде менә ел үтеп киткәннән соң ел буена кылган уйлары, кылган гамәлләре турында да уйланырга тиешле. Бу инде һәркем белән булырга тиешле бер шушындый бер уй, шундый бер фикер, шундый бер хис. Чөнки инде һәркем үзенең эшләгәне өчен ул бер теге отчет тотарга тиеш, үзенә күрә бер отчет ясарга тиеш һәм инде гөнаһлардан әлбәттә ераграк булсак хәерлерәк, абынулардан хәерлерәк әлбәттә. Һәм һәрбер кеше үзенең абынулары белән дә өйрәнә, ләкин инде башкалардан әгәр дә сүзләренә, фикерләренә күз салып яшәсәк, бу инде хәерле иншалла. Хаталанмасак әйбәтрәк бит. Хаталанмаса һәр вакытта да рәхәт булса, һәр вакытта да абынмаса, һәр вакытта да шатланып, куанып кына яшәсәк, ул рәхәтрәк. Шуның өчен инде хаталанулардан Аллаһ Тәгалә үзе саклап, һәм инде хаталыларга Аллаһ Тәгалә, хата кылганнарга, абынучыларга Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен. Мин истәп әйтәсе килә, менә тормышның үз кагыйдәләре, үз законнары бар. Менә бер танышым, ул инде теге ерак төрмә дип әйтик инде, шунда утырып чыккан, анда инде мин ниттем. Ох, чыккач, мин инде дөрес юлга басам, ни булам, үземне үзгәртәм. Ләкин чыктым да, ди, тормыш мине мона өермә кебек яңадан үз законнары белән алып китте, ди. Мин тегендә обещать иткән утыргандагы ниләрем, ди, уже бик кыен, ди, аларны тормышка ашыру. Менә шуңа күрә тормыш бик катлаулы әйбер инде, өермә. Рәхмәт, Рафаэль абый. Рафаэль абый, ни өчен тәҗрибәле кеше азрак ялгыша башлый? Ну, тәҗрибәле кеше баштан ниндидер гамәлләрне эшләр алдыннан мөгаен уйлыйдыр. Уйлый. Моның азагы ничек булыр? Моны эшләргә ярыймы, ярамыймы? Ул әз-мәз булса да аның уже тәҗрибәсе бар. Чөнки шул яктан аның фикерләү сәләте дә башкачарак бит яшьләрнекенә караганда. Шул яктан өлкән кешеләр инде уже тәҗрибәгә таянып, уйлап эш итә. Рәхмәт, Рафаэль абый. Хөрмәтле хәзрәт, ни өчен яшь кеше еш хаталана алайса? Яшь кеше еш хаталана, шулай ук ул теге үзенең тәҗрибәсе әз булганлыктан. Тәҗрибәсе әз булганлыктан еш хаталана, чөнки һәрбер кеше хаталы. Әлбәттә, беркем дә әйтә алмый, мин гөнаһым юк, мин хатасыз, мин беркайчанда да абынмыйм, мин беркайчанда да туры юлдан гына барам, мин беркайчанда да миңа киртәләр очрамый дип әйтергә ярамый. Ул инде тәҗрибәле кешегә дә очрый, ул инде яшьләргә дә очрый, һәм инде күбрәк без әлбәттә шушы киртәләрне алдан ук уйларга тиешле, алдан ук фикерләргә тиешле, чөнки кайбер кеше ниндидер бер эшне эшләгәндә уйламыйча, фикерләнмичә, яшьләр гадәттә шулай. Менә, кызулык белән эшләп куялар да, аннан соң, бу килеп чыкмады бит әле минем, дөрес эшләмәгәнмен икән дип, яисә кемгәдер күреп, кемнәндер күреп, ул кешенең килеп чыга, минем дә шулай килеп чыгарга тиеш дип алыналар да һәм абыналар, шушы ялгышуларга дучар булалар. Шуңа күрә бу вакытта әлбәттә күбрәк башка кешеләрдән карап, шушы остазыннанмы, яисә инде шушы тәҗрибәсе булган кешеләргә карап, әзрәк без шушы эшләрне башкарырга тиешлебез. Яшьләргә бу инде әлбәттә бик кирәкле, чөнки яшьләр күбесе бит хәтта әти-әниләренең сүзенә дә колак салмыйлар. Мин беләм, мин аны үзем дә беләм, мине өйрәтмә, укытма, кирәкми дип теге әти-әни кечкенә вакытта ук үзенең баласын тәрбияләгәндә моны тәрбияләргә тиеш. Әти-әнинең сүзенә колак сал. Һәрвакыт элек-электән бит безнең әби-бабалар тәрбияләделәр. Әби-бабайлар теге ашарга утырганнан соң да әтиең ашый башламаша ашамыйсыз, әле ризыкка тотынмагыз, әле әтиегез кайтып җитмәгән, әтиегез кайтканнан соң бисмилләгезне әйтеп башларсыз дип, әтиегез утырмыйча тотынмагыз дип, һәр вакытта да әтиегез нәрсә әйтер, әтиегезнең фикерен тыңлагыз баштан, ул эшне башкарганчы дип, һәр вакыт ана кеше баласын ата-ананың сүзен тыңларга шулай итеп тәрбияләсә, әлбәттә бу хәерле, һәм инде бала ул үскәннән соң да әти-әнисеннән киңәшләрен сораячак. Әгәр дә инде баланы кечкенә вакытта ук теге урам тәрбиясе белән тәрбияләсәк, ул инде әти-әни сүзен генә түгел, ул остазының да, галименең дә, яисә инде укытучысының да сүзләренә колак салмаска мөмкин. Шуңа күрә иң беренче чиратта баланы яшьтән, кечкенә вакытта ук гаиләдә олыларга карата хөрмәтне һәм инде тәҗрибәле кешеләргә карата ихтирамны тәрбияләргә кирәк. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кешене кеше итмәгән, олыны олыламаган, галимне хөрмәтләмәгән кеше ул бездән түгел, ди. Ягъни мөселманнардан түгел андый бәндә, ди, кем, ди, кешене кеше кеше итә белми, олыны олы итә белми һәм галимнәрне галим итеп санап, аларны ихтирам кылмый, ул бездән түгел, ди Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, ул мөселманнардан түгел, ди. Ягъни ул шушы хәдис аркылы пәйгамбәребез күрсәтә, мөселман бәндәсе ул шушы, кечене кече итә белгән, олыны олы итә белгән һәм галимнәрне галим итеп танып, аларның сүзләренә колак салып яшәгән кеше ул, ди, мөселман була дигәнне шушы хәдис аркылы пәйгамбәребез безгә күрсәтә. Бу, әлбәттә, пәйгамбәребезнең олуг хәдисләреннән. Рәхмәт, хәзрәт. Рафаэль абый, хаталарны яшьлектә кылып калырга кирәк дигән уй дөресме ул? Юк инде. Дөрес түгелдер, мөгаен. Чөнки менә барыбер инде менә шушы дин кануннары буенча Коръән бит инде безнең закон, төп закон. Шуның буенча яшәсәң, һич ялгышмассың дип уйлыйм инде. Шуңа күрә динле булыгыз, дин кануннарына таянып яшәгез дип әйтәсе килә. Яшьлектә хаталар юк. Анда һич уйлап тормыйсың инде үзеңне теге башка төрле яшь кеше, яшь кеше инде җүләр чак. Анда әле син теге мәңгелеккә килгән дип уйлыйсың, анда теге гомер турында да уйламыйсың, тормыш турында да, әле гаилә дә кормаган бит инде. Бары үз мәнфәгатьләреңне кайгыртып йөри торган чак. Чөнки әти-әни исән, апалар, сеңелләр, бөтенесе исән. Шул вакытта башка төрле уйлар. Ә менә Рафаэль абый, яшь чакта бөтенесен дә тәмләп кал дип киңәш бирүче иптәш дусларың бар инде, име? Менә ул чакта яшьлектә барысын да тәмләп калу да үзегез әйтмешли дөрес түгел бит инде. Дөрес түгел инде. Ләкин безнең тормышыбыз, бигрәк тә безнең якта, менә яшьлектә йөреп калсын дип кайвакыт әти-әниләр дә әйтергә мөмкин баланы. Ничек шулай көйләнгән икән һәм моннан ничек чыгып китәргә? Бу тәрбия. Юк инде, ул яшәү, гомер үзе бер ни бит инде, татлы мизгел. Татлы Ходай Тәгаләдән бирелгән зур бүләк. Шуның тәмен татып, менә файдалы итеп яшәргә тырышырга кирәк. Файдасы да кирәк, име? Әйе. Рәхмәт, Рафаэль абый. Хәзрәт, тәҗрибә арта барган саен яшь итеп тоймыйсың үзеңне дигән фикер дөресме ул? Юк, әлбәттә, ләкин теге әйтеп булмый. Монда тәҗрибә дигән мәсьәләне алганда, бер без теге тәҗрибә дигәндә бер сфераны гына дип әйтик инде, бер юлны гына алабыз. Чөнки тәҗрибә, тәҗрибә мәсьәләсе ул төрле сфералардан карый бит. Ул, мәсәлән, кемдер, кемдер, мәсәлән, кече вакытта да, мәсәлән, 10-15 яшендә, мәсәлән, компьютерны, мәсәлән, компьютерның бөтен программаларын яхшы белергә мөмкин, ә инде ниндидер бер галим кеше, яисә инде ниндидер бер дәрәҗәле кеше, ул инде компьютер мәсьәләсен белмәскә мөмкин. Шуңа күрә ул теге тәҗрибә мәсьәләсен дә төрле юллардан карарга кирәктер. Кемдер үзенең, үзенең белгечлеге аркасында, үзенең белгечлеге, үзенең белгечлеге, үзе Тапкан шушы белгечлектә, бәлки ул тәҗрибәледер, бәлки ул теге зур дәрәҗәле кешедер, ә инде кемдер башка белгечлекләрдә, мәсәлән, башка юлларда ул тәҗрибәледер. Шуңа күрә һәрбер кеше өчен ул теге бер юлны сайласа, ул юлында тәҗрибәле булып, шушы юлдан баручы кешеләр алдында ул инде, әлбәттә, тәҗрибәле кеше. Ә инде башка кешеләр өчен ул башка төрле теге башка темаларны белмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә, әлбәттә, кеше үзе тәҗрибәле булган саен ул инде үзен олы кеше дип танырга түгел, ләкин бар шундыйлар, әлбәттә, яшьләр кайберәүләр теге берәр төрле эштә, берәр төрле хезмәттә тәҗрибә туплыйлар да, үзләрен теге әллә кем булып, мин моннан бик зур дәрәҗәле кеше, мин моны бик күп беләм, моны мин, хәтта минем миннән олырак кешеләр дә моны белми, мин моны белүче дип теге канатланып йөрүчеләр дә бар, ләкин инде бу дөрес түгел, чөнки инде Аллаһ Тәгалә безгә үзе теләгән кадәр генә белем бирермен дигән. Үзем теләгән кадәр генә гыйлемне сез алырсыз дигән, без ул гыйлемне Аллаһ Тәгалә безгә күпме биргән, шуның хәтлеген генә ала алабыз. Без артыгын ала алмыйбыз үзебезгә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәркемгә үзенә күрә бер зиһенне, гыйлемне, белемне биргән, шуның кадәрен генә без үзебезгә туплый алабыз. Шуңа күрә бу һәрбер нинди генә гыйлем булса да, нинди генә тәҗрибә булса да, бу барсы да Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бүләкләр. Аллаһ Тәгаләнең биргән куанычлары, моны без шөкрана кылырга тиеш. Аллаһ Раббым миңа шушы гыйлемне бирде. Аллаһ Раббым миңа шушы тәҗрибәне өйрәтте, аңлатты, минем башыма шуны сеңдерде, кертте дип, хәтта кайберәүләр әйтәләр бит, менә Коръәнне күпме генә укысам да башыма сеңми инде, керми инде, чөнки Аллаһ Тәгалә бирмәсә, ул әйберне без өйрәнә алмыйбыз. Башка төрле мәсьәләдә дә, мәсәлән, кем өчендер математика фәне бик авыр бирелә, кем өчендер башка төрле фәннәр авыр бирелә, чөнки ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер гыйлем, Аллаһ Тәгаләнең биргән гыйлеме, Аллаһ Тәгалә күпме бирергә теләсә шушы кешегә, шуның кадәрен генә без туплый алабыз, шуңа күрә без аны уйларга тиеш түгел, мин яшь кеше, мин инде гыйлемлерәк, яисә инде мин олы кеше, мин гыйлемлерәк диеп, яисә мин яшь кеше, инде шундый гыйлемле булсам да, мин инде олыгайдым кебек дип уйларга түгел, ә инде бу Аллаһ Тәгаләнең биргән гыйлеме, шуңа шөкрана кылып, шушы юлда барырга тиешлебез, иншаллаһ. Рәхмәт, рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле Рафаэль абый, тапшыру башында иң беренче сүз итеп әйтеп киттем, тәҗрибәле булса да, һәрвакыт күңеле белән яшь булып кала белгән Рафаэль абый дип, тәҗрибәле булып та ничек күңелне яшь итеп сакларга, сәхнә кешеләрендә бигрәк тә ачык чагыла бу. Күңел халәте ул һәрвакыт яшь. Бар шундый кешеләр, конечно, теге күңелләре булса, алар үзләре яшь булса да, үзләре теге олы кеше кебек була. Ә безнең күңел халәте яшь, чөнки тормыштан, үзебезнең хезмәтебездән, дуслардан, менә туганнардан ләззәт алып яшәү, мөгаен шушы җаныбызны иркәлидер. Рәхмәт, Рафаэль абый. Хөрмәтле фикердәшләр, акрын гына фикерләшү өлешенең финал өлешенә дә килеп җиткәнбез. Финалга шундый сорау калдырдым. Тәҗрибәле кеше белән яшь кеше кайда охшаш та, кайда аермалары бар? Бер-берегезне чагыштырып карагыз әле. Аермасы инде теге тәҗрибә сумкасында дип әйтим инде, сумкасы зуррак, грузы. Ә күңел халәте бер тигез. Яшьнеке дә, картныкы да бер төрле инде. Аңлашылды, хәзрәт. Чөнки без олы булсак та күңелебез белән яшь әле. Рафаэль абый белән янәшә утырасың, бер-берегезнең аермагызны күрәсезме? Кайда яшь кеше, кайда тәҗрибәле кеше? Әлбәттә, тәҗрибәле кеше, ул инде Рафаэль абый әлбәттә тәҗрибәле, чөнки инде олы яшьтәге кеше, ул инде без хәзер үтә торган юлны алар күптән үткәннәр, алар инде анда булган теге киртәләрне дә узганнар, төрле сынаулар аша да узып шушы дәрәҗәгә җиткәннәр. Әлбәттә, ул инде теге тәҗрибәле кеше, ул дәрәҗәлерәк дип әйтик, чөнки бар бит теге татар халкының бер әйтеме бар бит. Галим булганда телеңне тый, оста булганда кулыңны тый диләр. Ягъни бу татар халкының бер әйтеме, ягъни бу теге бер кыска гына бер әйтелгән сүз булса да, моның эчендә бик күп мәгънә бирә. Ягъни әгәр дә яныңда галим кеше, белемле кеше булса, син инде аның алдында өйрәтеп, син моны болай эшлә, алай эшлә дип, әлбәттә, син аңа киңәшләр биреп, ниндидер бер сүзләреңне әйтергә тиешле түгел. Һәм инде әлбәттә оста булганда да, әгәр дә кулы оста кеше булса, син аны болай эшлә, болай эшләсәң, алай килеп чыга дип, ниндидер бер белмәгән кеше өйрәтсә дә, бу күңелле гамәл түгел. Шуңа күрә Рафаэль абыйның әлбәттә инде ул аның теге тәҗрибәсе дә бар. Әлбәттә, алар охшашлык дигәндә күңел халәте әлбәттә һәркемнеке бер үк, һәркемнең күңеле ул инде дингә тартылуда һәм инде өйрәнүдә, гыйлем туплауда барсы да бер, барыбызныкы да бер тигез. Шуңа күрә иманыбыз да, чөнки һәрбер кешегә Аллаһ Тәгалә үзенә күрә бер иманны да биргән, иманны салган күңелләренә, шушы иман белән әлбәттә гамәл кылып яшәү генә безнең өстебездәге, һәрберебезнең дә өстебездәге бурыч иншалла. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Рафаэль абый, фикерләрне тыңладык. Ә хәзер фикерләшү өлешен тамамлап, тапшыруыбызның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Рафаэль абый, хөрмәтле хәзрәт, әлеге өлештә фикердәшләр бер-берсенә сорау бирергә тиеш булалар. Сорау янәшә утырган фикердәшенең эшчәнлеге белән яки бүгенге сөйләшүдән чыгып бирелгән сорау булырга тиеш. Рафаэль абый, хөрмәтле хәзрәтебез Ансар хәзрәт Мифтаховка нинди борчыган соравыгыз бар икән, рәхим итегез. Менә соңгы елларда җомга намазларында мәчеттә булганда шул нигә игътибар иткәнем бар. Менә бармак күтәрү намаз укыганда. Менә безнең бит инде бабаларыбыз элек-электән үзебезнең теге Идел буе мөселманнарының традицион динен саклап килгәннәр. Менә безнең бабаларыбыз беркайчан да намаз укыганда бармакларын күтәрмәгәннәр. Менә бу дөресме, бу сөннәтме, фарызмы, кирәкме дигәндәй. Менә минем өчен ят әйбер. Бармак күтәрү мәсьәләсендә без инде моны әйтергә тиешле, ягъни инде намаз укып бетергәннән соң, соңгы әттәхияттә дип әйтик, утырганнан соң әттәхиятнең азагында бармакларны, ягъни инде шул күрсәткеч бармакны күтәрү гадәте турында сез инде әйтәсез. Шушы күрсәткеч бармакны күтәрү бу әлбәттә барлык безнең дүрт мәзһәбебездә дә бар, ләкин ул теге эшләргә тиешле, ягъни инде бу мәҗбүри эшләргә кирәкле дигән гамәл түгел. Әгәр дә инде кемдер моны бу фикерне белеп, аңлап инде аны башкара икән, бу әлбәттә хәерле, эшләсә ярый. Әгәр дә инде ул аны теге әле теге тәгаен, ул аны нәрсәгә күтәрелгәнлеген аңламый икән, ул вакытта ул күтәрелмәсә дә бернинди зыяны юк, чөнки бу теге обязательно дип әйтик инде, мәҗбүри эшләнергә тиешле, бу фарыз гамәл түгел. Эшләргә кирәк, моны эшләмәсәң намазың кабул булмый дигән фикер түгел. Әлбәттә, безнең әби-бабаларыбыз заманын карасак, элеккеге вакытларда әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз заманында болай бу гамәлне кылганнар. кылмыйлар иде, ул гамәлне башкармыйлар иде. Әлбәттә, әби-бабаларыбыз безнең сөннәт буенча, пәйгамбәребезнең сөннәтен тотып, Аллаһ Раббыбызның фарыз гамәлләрен кылып һәм инде мәзхәбебезне тотып, Әбу Хәнифә мәзхәбен тотып гамәл кылдылар, гыйбадәт кылдылар. Хәтта дин тыелган вакытта да качып булса да, посып булса да динебезне күтәрергә тырыштылар, дини гыйлемнәр өйрәнергә тырыштылар, качып булса да Коръән укыдылар. Хәтта ураза вакытларында авызларына су каптырып йөргән вакытларда да алар инде уразаларын ташламадылар. Бу дин авыр икән, бу диндә бигрәк каршылыклар күп икән дип берсе дә ташламады. Динебезне сүндермичә бүгенге көнгә кадәр безгә китереп тапшырдылар. Без инде аны күтәрергә тиешле, без инде аны камилләштереп, без инде Коръәннең тәрҗемәләрен өйрәнеп һәм инде күбрәк хәдисләрне күтәреп, хәдисләрдән карап, пәйгамбәребез ничек гамәл кылган, Аллаһ Раббыбызның Коръән аятлары аркылы нинди гамәлләр башкарырга тиешле, боларның барысын да тәгаен өйрәнеп башкарырга тиешле. Ә инде бу бармак күтәрү мәсьәләсендә моны эшләсәк, әлбәттә, рөхсәт ителә. Әгәр дә инде ул гамәл кылынмый икән, бернинди дә зыяны юк. Бу фарыз гамәл, ягъни инде кеше өстендә йөкләтелгән, мәҗбүри эшләргә тиешле диелгән нәрсә юк. Ләкин инде бу бармакны күтәрү Аллаһ Тәгалә, теге Аллаһ Тәгалә бер дигәнне аңлата, шуңа күрә инде шулай күтәрелсә, бернинди дә зыяны юк, күтәрмәсәң дә бернинди, иншалла, гөнаһысы юк. Ирекле хәрәкәт. Ирекле, ирекле хәрәкәт, әйе. Җаваптан канәгатьме, Рафаэль абый? Канәгать, канәгать. Ярый. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә танылган җырчыбыз Рафаэль абый Латыйпов, аңа нинди соравыгыз бар икән, рәхим итегез. Рафаэль абыйга сорауларны, әлбәттә, шундыйны бирәсем килә, чөнки инде мин әле бүгенгесе көндә шушы тапшыруда яшьләр фикерен дә күтәргәнлектән, чөнки һәм инде күп еллардан бирле менә Мәрҗани мәчетендә хезмәт куеп, никахлар да алып барганлыктан, Рафаэль абыйга шундый сорау бирәсем килә, чөнки инде Рафаэль абый инде Динә апа белән күп еллардан бирле никах мәҗлесләре, туй мәҗлесләре алып баралар. Алар инде яшьләрнең теге яшьләрне аңлап, яшьләргә үзләренең тирән фикерләрен җиткереп, аларга туры юлны, тәрбия юлын аңлатып, шундый матур итеп никах мәҗлесләрен үткәрәләр. Шушы яктан чыгып әйтәсем килә, Рафаэль абый, сез Динә апа белән тормыш итү дәверендә менә балалар тәрбиялисез, әлхәмдүлилләһ, һәм инде озын күпме гомер итәсез бергә, бер-берегезне аңлап, санлап яшисез. Бу турыда яшьләргә әйтәсез, шушы ничек шулай итеп яшәп була, һәм инде яшьләргә нинди фикерләрегез бар, ничек итеп тормышны алып барырга, яшьләр ничек гаилә корганнан соң, гаилә корганчыга кадәр ничек итеп матур итеп яшәргә тиешләр, шул турыда әзерәк фикерегезне аңлатсагыз. Сүз дә юк, тормыш итү ул җиңел әйбер түгел. Ләкин ничек кенә булмасын, менә бер-береңне аңлап, бер-береңә юл биреп, мәхәббәттә, тигезлектә яшәү өчен шул кирәктер инде. Аннан соң инде дин кануннарына буйсынып яшәү дә гаиләне инде тагын да ныгыта. Шуңа күрә мәхәббәттә, тигезлектә бер-береңне аңлап яшәүдә озын гомер итүнең, тигезлектә яшәүнең. Амин. Аллаһның рәхмәте яусын. Җаваптан канәгатьме, хәзрәт? Әйе, Аллаһның рәхмәте яусын. Яхшы. Рәхмәт, Рафаэль абый, рәхмәт, хәзрәт. Бүгенге тапшыруда матур фикерләр ишеттек, матур сораулар ишеттек. Вакыт табып әлеге тапшыруга килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте насыйп булсын сезгә. Алла бирса, файдалары, матур нәтиҗәләре була торган имин тапшырулар булсын. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте танылган җырчы, Татарстанның атказанган артисты Рафаэль Латыйпов. Хөрмәтле дин кардәшләребез, бергә булыйк, бергә яшик, динебезне куәтлик, исән булыйк. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Әл-Мәрҗани имам хатибы Ансар хәзрәт Мифтахов. Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә динебезне куәтләп, киләчәктә дә матур итеп, гамәл кылып, гыйбадәт кылып вакытларыбызны уздырырга насыйп вә мияссәр әйләсен. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.